Тапшырының алдагы матур котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Рахмаев Али Миралиевичка юллыйбыз. 55 ел элек ул якты дөньяга ишле гаиләдә аваз салган. Бүген матур юбилейын каршылаган көндә аңа якыннары Николино станциясеннән апасы Ахметова Амина Миралиевна, Зур Ширклей туган авылыннан Рамазанова Мәвлүдә Миралиевна, Ильясова Айша Миралиевна, Абукаева Гөлия Миралиевна һәм энесе Рахмаев Муса Миралиевич гаиләләре белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер йодрыкка барлык бармак тыгыз килеш ничектер кәлсә, без дә әти-әнинең гаилә балалары булып бердәм үстек. Бүгенге көндә бер-беребездән ярак яшәмибез. Иң якын, иң сабыр, иң дә йомшак күңелле бер туганыбыз бүген 55 яшьлек юбилейын каршылый. Аны котларга керешер алдыннан башлап бар булуы өчен, безне берләштерә алырлык ягымлы кардәш булганы өчен рәхмәт укыйбыз. Язмыш кешене төрлечә сыный. Безнең якыныбыз, Аллага шөкер, бар сынауларында лаеклы килеш үтәп бара. Биргәненә шөкер кылып, югына уфтанмый, матур гомер кичерә. Сиңа якыныбыз юбилейыңда берне генә телисе килә. Ул да булса, саулык, исәнлек, озын, гыйбадәтле гомер телибез. Һәр вакыт сиңа ярдәмгә килерлек, авыр чагыңда терәк булырлык, якыннарың барын онытма. Без сине барыбызда бик кадерләп кенә яшибез. Атасы һәр таңың улы сөенешләр, ятасы һәр төнең җаныңа тынычлык алып килсен. Синең холкың күпләргә үрнәк, ягымлы елмаюың йөзеңне ташламасын. Бер нинди бәла-казалар да яшәгән җиреңнең капкасын тапмасын. Булдыра алган кадәр бәхетле бул. Ни нәсебен һәммәсендә сиңа татырга акыллыбыз. Бер туган кардәш җанлылар гел бәхетле булалар. Әгәр дә ул тормыш буйлап бердәм булып торалар. Шөкер Алла, без дә тату, тыйнак булып яшибез. Бәйрәмнәрне бергә үтәп, эшләрне дә эшлибез. Кайгы килсә уртаклашып, җилгә аны салабыз. Һәр вакытта туган исемен шөкер яклап калабыз. Бүген энем, абыебыз юбилейын каршылый. 55 тулды аның, килдек бәйрәм аркылы. Котлы булсын юбилейың, бәхетең артып торсын, уңышларың тау-тау булып, көн сайын калкып торсын. Хөрмәтле Али Миралиевич, юбилейегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз соралуы буенча матур җырда бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит, үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә, бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхет
бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Утагыныр кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Утагыныр кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Утагыныр кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул